Гаиләдә бала туу зур шатлык. Әле карнында чагында ук ана кеше аны күз алдына китерә, хыяллана, аның белән сөйләшә. 9 ай узганын ул зур түземсезлек белән көтә. Һәм бу көн килеп җитә. Ләкин бар хыяллар бер мизгелдә шәлпәрәмә килергә мөмкин. Табибның сезнең балагыз инвалид дигән сүзе әти-әни өчен аяз көндә яшен суккан кебек. Исәнмесез? Кара-каршы тапшыруның бүгенге чыгарылышы әти-әниләр һәм аларның физик мөмкинлекләре чикле балалары хакында. Сезне сәламләүебезгә шиксез шатбыз. Кешелекнең иң зур мөгъҗизасы дөньяга килгән сабыйлары булып тора. Һәр ананың иң төп бурычы баласын тәрбияләү, үстерү, саклау, яклау һәм киләчәккә кеше итеп тапшыру. Бүгенге көндә бу бурычны үтү бик үк җиңел эш түгел. Нарасың инвалид булса бигрәк тә. Берәүләр үзенең гаиләсендә килеп туган әлеге проблеманы зур сабырлык белән кабул итә. Һәм әти кеше бар көчен, бар сәламәтлеген, бар мөмкинлеген шушы баланы аякка бастыру өчен тырыша. Ә кайберәүләр ни кызганыч. Баласы инвалид икәнлекне белгәннән соң бу бәладән котылу юлын эзли. Һәм бердән-бер юл итеп аны дәүләткә тапшыру дип саный. Балалар йортына китерә. Безнең бүген сезгә тәкъдим итәсе сюжетыбыз герое Наилә ханым үзендә зур көч тапкан. Ул 6 бала үстерә һәм аларның икесе инвалид. Шушы балалар өчен яшәп, ханым аларны аякка бастыру өчен җан талаша һәм бер генә көнендә шушы сабыйлардан башка күз алдына китерә алмый. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, студиябыз кунаклары игътибарыгызга сюжет карарга тәкъдим итәбез, аннары соң әңгәмәбезгә күчәрбез. Безнең иҗат төркемен Наилә ханым балалары кочагында каршы алды. 2 кызы, 1 улы инде үз тормышлары белән яши. Ә менә Фәнисе, Ринаты һәм Илвинасы үз янында. Каз бәбкәләре кебек әниләре канат астыннан чыкмый газизләре. Фәнис белән Илвинаның физик мөмкинлекләре тумыштан чикле. Аларны инвалид балалар дип әйтергә булмый. Берничектә Илвинамны бигрәк тә ул терәгем минем. Коллар да карый, бибиләр да карый. Үрдәкләр. Икәүләшеп алар. Наилә ханым 18 яшендә кияүгә чыга. Ире белән алар төзелеш техникумында танышалар. Ул вакытта яшь Наилә алда үзен күпме сынаулар көтәсен уйлады микән. Ире белән нибары 10 ел яшиләр. 28 яшендә хатын 4 бала белән тол кала. Шуларның берсе Фәнисе аеруча ярдәмгә мохтаҗ. Ул вакытта бик авыр иде инде, 28 яшьлек, 28 яшьтә кызлар кияүдә дә чыкмыйлар. 28 яшьтә 4 бала белән бик авыр булды инде ул вакытларда. Бигрәк тә сабан туйлар вакытында кеше барлашып бара, син ялгызың кайтып җылаган вакытлар күп булды инде. Наилә ханым икенче тапкыр бәхетен сынап карый. Аны 4 баласы белән кияүгә алучы табыла. Аңардан хатын тагын 2 бала таба. Бу юлы 5нче баласы Илвина инвалид булып туа. Бер уңмасаң, уңмыйсың икән. Икенче ирнең дә гомере кыска була шул. Мондый сынауларга хатын ничек түзгәндер? Сабырлыкны балалар бирәләр. Сабырлыкны балалар биреп, алар юатып торалар. Алар ярдәм итеп, әни борчылма, нәрсә булса да, әни борчылма. Әни үтә. Бигрәк тә Фәнисем ярдәм итә. Фәнис безнең психолог инде ул. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Терпеливый человек, очень открытый человек. Хотя иногда вот мы с ней ссоримся, я сам не могу, я уже первый прибегаем. Давай мириться, давай мириться. Әни матурым дигән, тагын әйбәтем дигән, матурым дигән. Ә ул нишлисең шулай дигән? Көлә башлыйбыз. Бик бәхетле мин. Минем киленем бар, 2 кияүем бар, 4 тоногым бар. Аллага шөкер. Алар барысы бергә җыенып кайталар. Дәвани дип янымда бөтерелеп йөриләр. Кияүләр әби дип әйтеп, килен әни дип кенә тора. Бик бәхетле. Наилә ханым бездә бары тик соклану хисләре генә тудыра.
Аның кебек олы йөрәкле кешеләр бүген безнең кырыс җәмгыятебезнең бер бизәге булып тора. Ләкин сюжетны караганда гына бу инвалид балаларны тәрбияләп үстерү бик җиңел кебек, аның бернинди дә проблемасы юк кебек. Ә чынлыкта, Алла сакласын, үз башыңа төшсә, Найля ханымда булган тәвәккәллек булмаска да мөмкин. Бүгенге сөйләшүебезгә күчкәнче без кунакларыбыз белән бергәләп бигрәк тә яшьләрне менә бер катлаулы ситуациягә куеп карыйсыбыз килә. Безнең яшьләр шушындый катлаулы очракта калса нәрсә эшләрләр икән? Роза, рәхим итегез, сорау бирегез әле яшьләргә. Рәхмәт Энҗе. Дуслар, күз алдыгызга китереп карагыз. Сезнең гаиләдә инвалид бала дөньяга килә. Һәм ирегез алдыгызга шундый шартын куя. Я мин, я бала дип әйтә, сайла дип әйтә ул. Сез кемне сайлар идегез? Ана кеше үзенең бәгыреннән өзелеп төшкән нарасыен ничек тә үз янында саклап калырга тиештер. Әгәр дә инде Ходай күрсәтмәсен, андый авыр хәлдә калырга туры килсә, мин әлбәттә 9 ай буе карынында йөрткән баламны сайлаячакмын. Әгәр дә иремне шын йөрәктән үлеп яратсам да, балабыз инвалид булып тусам, мин барыбер баламны сайлар идем, чөнки бала мәхәббәтен ир генә тартып ала алмый миңа калса. Минемчә, ике ут арасында калыр идем. Алла сакласын, мондый язмышны Ходай берәүгә дә күрсәтмәсен. Ирең шундый шарт куя калса, бәлки мин аңлатып карар идем. Әйдә, уйлашыйк әле бергә дип. Әзрәк кенә психологик фикерләрне аңа да тагыр идем. Бәлки ул акылына килеп, уйланып, минем белән бергә фикер йөртеп, икебез бер фикергә килер идек. Хөрмәтле кунаклар, алга таба сүзебезне тагын да катлаулырак бер сорау белән дәвам итәсе килә. Бик озак еллар дәвамында безнең илдә дә, чит илдә дә бара бу мондый бәхәсләр. Һәм менә быел бер журналист, Александр Никонов дигән журналист язып та чыккан иде бик зур бер мәкалә. Ул анда туганда ук гарип булган, инвалид булган балаларны шунда ук табиблар мәңгелеккә йоклатса яхшырак булыр иде. Һәм мондый балалар үзләре дә газапланмас, аналар да, аталар да газапланмас иде дигән иде. Дөрес, бу аның ниндидер үзе генә уйлап чыгарган фикере түгел, бик борынгы заманнардан ук тулы бер империяларны саклап калу өчен сәламәт кешеләр генә булырга тиеш дигән фикер белән инвалидлар, авыру кешеләр юкка чыгарылган. Бу фикер, журналистның фикере бик зур резонанс тудырган иде, бик күп бәхәсләр һәм балалары инвалид булган ата-аналар моңа каршы чыккан иде. Бәлки чынлап та аның фикере белән дә килешергә буладыр күпмедер күләмдә. Менә сез ничек уйлыйсыз? Бүген студиябызда 8 бала анасы Резидә ханым Галиева утыра. Резидә ханым, сезгә сүз бирик әле. Аллаһ Тәгалә биргән гомерне беркем дә ала алмый. Әгәр дә аны кемдер ала икән, ул бу дөньяда Аллаһ Тәгаләгә ышанмаса дагы ахирет көндә аның өчен җавап бирәсе була бит. Ул шул турыда әгәр дә уйласа, андый фикерне әйтмәс иде дип уйлыйм. Аллаһ Тәгалә кемнеңдер гаиләсенә шундый бала бирә икән, бу чыннан да зур сынау. Бу сынау Аллаһ Тәгаләдән. Бу әтиәнине сынау. Аллаһ Тәгалә баланы безгә әманәт итеп тапшыра. Без ул әманәтне үтәргә тиеш. Без аны үтәмибез икән, димәк кыямәт көндә безнең аның өчен җавап бирәсебез була. Бу эвтаназия дип атала. Сәламәтлеге шикләнгән кешеләрне менә шулай аларның гомерләрен кисү, чынлап та менә мин бик кушылам. Менә бу дини фикерләргә дә ул безнең илдә кабул ителмәгән, ул закон белән каралмаган. Шуңа күрә дөньяга килгән һәрбер җан иясенә без мөмкин булганча ярдәм итәргә тиеш. Бергә җыелган яшьләргә бик зур рәхмәтле. Алар дөрес сөйлиләр. Без бакайда ташламас идек баланы диләр. Ләкин тормыш бик күп башка төрле фикерләрне, башка төрле ситуацияларны күз алдына китерә. Чөнки бүгенге көндә бик күп балалар йортлары, бик күп инвалидлар йортлары, анда бик күп балалар тәрбияләнә. Димәк, ул бит инде яшьләр ташланган балалар. Менә әле минем фикеремчә, кешенең гаиләнең үз өстенә генә түгел, бу кайгыны үз өстенә генә калдырырга тиеш түгел, хөкүмәт тә монда бик күп ярдәм итәргә тиештер. Зөфә ханым, менә сез бик озак еллар дәвамында шушы инвалид балалар белән эшлисез. Менә бу Никонов дигән журналистның фикеренә карата сезнең уегыз ниндирәк? Мин үзем 3 бала, әнисе. 2 ныгым бар, нигәдер сразу әлләнди уйлар килде. 17 ел менә хәзер Казанда безнең иң беренче реабилитационный центр иде. Без ачылган вакытта 2000 инвалид бала иде. Хәзер 4000нан артык.
Біз нишләтсәк, ул статистика бер Казанда гына түгел, ул бөтен илдә, ул бөтен дөньяда Һәм ни кызганыч арта бара инвалидлар. арта бара. Бала инвалид тугачтан ул бит приговор түгел. Әтиләр белән дөрес сөйләшсәләр, дөрес аңлатырсалар, ул гаилә әтисез калмас иде. Зөлфия ханым, ни өчен инвалидлар саны арта бүгенге көндә? Хәзерге вакытта 100дән артык фактор язылып чыгылды. Иң кечкенә генә сәбәп герпес. Аны кеше уйлап та тормый. Әмма тәэсир итә, бала авыру туа. Һәм менә моның сәбәпләрен бит әле төрлечә аңлаталар. Кемдер әйтә, инвалид бала туган икән, димәк бу әти әни ниндидер гөнаһлары өчен исәп-хисап тота ди. Кемдер әйтә, андый балалар эшкешеләрдән, наркоманнардан туа дип әйтә. Кемдер әйтә, аны нәселдән килә дип. Шулай да менә бу балаларны бала инвалид булып, гарип булып тумасын өчен нәрсәдер эшләргә буламы? Алдан әти әнине кисәтергә. Шул вакытта хатын-кыз моны булдырмас өчен нәрсә дә булса эшли аламы? Менә ул бала туу гаилә булгачта без әле аны планлаштырырга тиешләр. Әти әни тикшерү үтәргә тиеш, сәламәтлеге ягыннан юкмаларның нәселләрендә нинди дә булса бирелә торган нәсел буенча бирелә торган авырулар. Я булмаса килеп чыккан яшьләр арасында авырулар. Хәзер бу мөмкинлекләр бик зур. Яшьләр шуңа аларны бөтенесен белеп, белергә тиеш, укырга тиеш. Әйтик, менә ул профилактик чаралар дип санала. Тикшерүләр үткәннән соң гына бала тууны планлаштырырга кирәк. Бу чиракта без бик күп менә бу зәгыйфлекне я булмаса җиңгеләйтә алабыз, я булмаса аны булдырмый кала алабыз. Яшьләр чынлап та баланы ташламас идек диләр. Менә шундый хәл килеп чыккан чиракта тәҗрибә күрсәтә, менә бик күп дәврләр эшлим мин бу эштә, табиб буларак та, җитәкче буларак та, кабат әниләр ташлап киткән балаларны шалтыратып, изләтеп, кайда икән, аның язмышы ничек икән, мин шундый баламны, аның йөрәгендә ниндидер пәрдәсендә гаип таптылар. Я булмаса ишәге аның дөрес үсмәгән, тәрәте чыга алмый, шундый гаипләр белән калдырып киттем. Балалар йортына урнашкандыр. Хәзер кайда икән, аның язмышын минем бик борчылам, бик беләсем килә дип үзгәләнеп мөрәҗәгать иткән хатыннар була. Ташлап киткән очракта да ул хатын-кыз барыбер үз җанына тынгылык тапмаячак. Ул газапланып яшәячәк. Газапланып та яшә. Киләчәк балалары да әйтеп китте, менә тагын нинди бала туасын билгеле түгел бит. Безнең нәселдән нәрсәләр килә. Генетик авырулар бар, хромосом авырулары бар. Аларны чынлап та әле без туктатып кала алмыйбыз. Бу балаларны язмыш кочагына ташларга ярамый. Инде гаиләгә менә шушы инвалид баланы алып кайтканнан соң, яисә күпмедер вакыт узганнан соң, ул баланың инвалид икәнлеге ачыкланганнан соң, ул бит әле туу белән ачыкланмаска да мөмкин, күпмедер айлардан соң гына да билгеле булырга мөмкин. Шушындый хәбәрне алганнан соң, ана кеше иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиеш? Менә мин бер ханымны беләм, баласының инвалид икәнен белгәч, мин 3 көн тоташ еладым ди ул. Республикабызда 13 тернәкләндерү үзәге эшли. Казанда 3. Без менә Зоргидан, Шмидт урамында Здравушка дигән тернәкләндерү үзәге, Востань урамында Апрель дигән тернәкләндерү үзәге. Елына 3 үзәк 1000 баланы тернәкләндерә. Без үзебезчә шуның хәтлек тырышабыз. Хәзерге көндә 2% баланың инвалиднысы ел сайын алынып бара. Участковый врач күреп алса, невропатолог күрсә, бала слабый икәнен, без аларны үзебезнең тернәкләндерү үзәгебезгә алабыз. Без аны группа риска дип атабыз. Әгәр дә әти әни баласының инвалид икәнен белә икән, ул иң беренче чиратта аның иң беренче максаты аны дәвалау турында уйлау һәм тернәкләндерү үзәкләренә мөрәҗәгать итү. Балалар поликлиникасында бик яхшы гына служба эшли, аңлаталар, кая ул ата-ана барырга тиеш. Психология ягыннан дөрес баланың зәгыйф икәнен күргәчтен ул шок. 3 көн җылыйсың, мин аны аңлыйм. Но бит менә исән бала белән дә ана җыламыйча баланы үстерми. Борчылмыйча баланы үстереп булмый ул. Лучше җылап калырга яшь вакытында. Менә картайган көнеңдә бала җылатмасын иде.